Әгәр бұны біз һорау итеп бирһәк, шулай булыр ине. Ислам динендә теге хилафка, ызгышка, ирешүгә китерә торган мәсьәләләрне күтәрү дөресме? Мына ана шундый мәсьәләләр ислам динендә күп, кардәшләр. Бер генә бәләкәй генә мисал китерәм, бәлки кемгәлер көлке булыр, ләкин ул яхшы мисал дип уйлайм. Мәсәлән, Башкортстанда ир-егетләргә 2нче, 3нче, 4нче катын алырга кәңәш бирер инегезме? Мана уйлап карагыз. Мана мин Ябай Ишмурат егет бит. Мин мәсәлән ничек ана шул һорауга җавап бирәм? Әгәр бөтенләй алмагыз, катындар тиһәгез бит. Мине азак күп егетләр яратмаясак. Үзегез аңлайгыз бит инде бит. Көлһәгез дә, көлмәһәгез дә, буны күбегез аңлап утыра ошында. Ней, әйтәйем, кардәшләр 2нче, 3нче, 4нче катын алыгыз, әйдә артайык, мөселманнар күп булсын тиһәгез бит. Машул төркемнең бәлки яртысы сыгып калсак, чөнки бunda катындар утыра. Һәм катындардың күбеһе 2нче, 3нче, 4нче катынга ул барыбер каршы күңелендә. Кайһы берәүләр бөтенләй буны күрә алмай түгел, хатта бөтен яны тәне менән нәфрәт итәләр инде ошный мәсьәләннән. Шуга кайһы бер мәсьәләләрне без әлбәттә күтәрмәйбез. Нимәгә белә күрә, мәсәлән, һәр ирешә башлаячаклар, без беләбез, уны язып утырга яки җавап бирергә. Юк, әлбәттә, бу гаиләнең эсендә лә була. Ике кеше арасында ир катын әйдә мана ошны күтәрмәйек әле, бу мәсьәләне без күтәргән һайын тик ирешеп тик утырабыз дип. Хатта ике кеше бер гаиләнең эсендә бер-берен яраткан, монда бер-бере белән яши алмаган кешеләр кайһы вакыт шулай итеп һөйләшеп куя бит инде бит. Мана әлхәмдүлилләһ бу төркемдә бөтәһләр мөселман. Мин уйламайм, ниндидер Яһув шаһиттары, свидетель Егова ошында килеп утырганда бөтә һорауларны тыңлап утыра, уга кызык, мәсәлән, Аллага шөкер, күп нәмә асыкланып калды дип әйтә. Юк, әлбәттә, бында динде өйрәнергә кешеләр килгән. Байтак кеше. Шуга ниндидер теге хилаф мәсьәләләрне без бында күтәрмәйбез. Шуга үсекмәгез. Иң азында әли мана күтәрмәйбез, бит. Кайһы бер мәсьәләләрдә теге алтын урта, золотая середина юк. Ярай, кардәшләр, һез 2 катын алмагыз, 1,5 катын алыгыз дип әйтеп булмай бит инде бит. Көлке булһа. Юк бында компромисс. Һәм шундый мәсьәләләр байтак. Мәсәлән, кемдер гарәп теле өйрәнергә килгән икән, укытучыга, ниндидер мәдрәсәгәме, мәсҗидкәме, мәктәпкәме, бу кеше гарәп теле өйрәтә. Ләкин һез беләһегез, мәсәлән, ул ничек әйтәм, мана насар мисалдыр бәлки, ләкин ул тәмәкене рөхсәт дип һанай. Ничектер теге үзенә шундый уйлап сыгарганда, тәмәке тарту ул бер нәмәле түгел бит ул, бит. Һез оның менән, мәсәлән, тәмәке монда башка бер мәсьәлә турасындамы һөйләшеп, ызгышып, ирешеп утыргансы, укыгыз гарәп телен. Бәлки ул аны шул гарәп телендә яхшы бер узман специалисттыр. Менә шундыйрак мисал китергә булалыр ул. Бу төркем өстендә лә бындай һорау булмаһа, ул һорауды мин үзем уйлап китереп сыгардым да, үзем үк уга җавап бирдем. Озынрак килеп сыкты, гафу итегез.